Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы. Э, халыкны Сабантуй белән котлап китерсез, үзегезнең теләкләрегезне җиткерерсез һәм гаиләдә татар телендә аралашасызмы? Э, ие, сөйләшәбез өйдә. Мин хәзер инде әз генә оныта башладым татар сөйләшү. Барыбер һаман саен минем командада да малайлар белән русча сөйләшәм. Менә шундый җирләргә килгәндә инде әз генә әз генә ничек әйтим инде аны. Э, вспоминать там инде. Ну, татарча шәп, шәп сөйләшкән мин инде. Хәзер әз генә оныта башладым. Ә болай гаиләгездә татар традицияләре Ие, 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 татарча сөйләшәбез дә, русча сөйләшәбез дә, бөтенесе бөтенесе Сабантуй белән генә котлап китсәгез. Ул Сабантуй түгел бит, спортивный мероприятие бит бу. Ул кубок өчен килгән. Бик зур рәхмәт килгән өчен бөтен кешегә и котлыйм бөтен Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар-информ мәгълүмат агентлыгы.